Әйдә, сөйләшик, Бергәләп, җырлашыйк, бергәләп, ашашыйк. үзең генә. Син яңа елны көтәсеңме? Яңа елда син ни эшлисең? Ашыйм. Кыш бабайга син хат язасыңмы? Бик тирән эчтәлектәге хат булды бу Кыш бабайга. Кыш бабайга хат яздыңмы? Юк, миңа Кыш бабай юк бит ул. Апай миңа бөтен подаркаларны алды да миңа. Кыш бабай юк икән. Ничек инде Кыш бабай юк? Юк. Димәк, безне ничә еллар буе алдалап биргәннәрмени? Әйе. Кыш бабай кем ул? Әтиәни белән. Ул Кыш бабай. Әйе. Болай аерым Кыш бабай юк. Родительский комитетта алар шунда акча бирәләр дә, безгә тәмле әйберләр алалар да. Без аларны өйгә кайтып ашыйбыз. Кыш бабай кем соң? Кыш бабай кем? Апай. Һәм родительский комитет. Булар Кыш бабай ул шундый бабай ак мыегы белән һәм сакалы белән һәм җыри торган. Ничек йөри ул? Ничек йөри? Менә болай җыри ул, балаларга ул шулай көлә ул, и бүләкләр бирә балаларга. Кыш бабай бармы ул? Әйе, Ул кайда яши? Северный полюста. Төньяк полюста. О, какой-то северный полюсда яши. Әйе, төньяк басуда яши, дөрес әйтәсең. Бер өйгә, икенче өйгә ташый. Сүз тыңламаган балаларга? Аларга вообще бирми. Син сүз тыңладыңмы быел? Әйе, Нәрсәләр эшләдең? картофельне выкопал. Бәрәңге казыдыңмы? Нәрсә алып килә? Хомяк. Хомяк, йомран, әрлән. Берсе алюминий, икенчесе пакет сладостями, өченчесе лего. Бик күп конфетлар. Так, Однарысын шундый штампик для ногтей. штампик для ногтей. Сиңа ничә яшь? 8. Ниһаять синең Лего Гарри Поттерың кайтып җитсә иде инде. Бу атнада кайтып җитә. Средамы, четвергмы, пятницамы, вторникмы? Яңа елга һәм Салат күпере журналы. Калганы кирәк тә түгел. Өйдә чыршы куясызмы, чыршы бизисезме яңа елга? Әти урамда чыршы, безнең 2 чыршы үсә анда. И бөтен җирне ул гирляндалар белән матур иттереп ясап куйдым. Һәм чыршыларда гирляндалар. Бүләкләрне сиңа Кыш бабай кайчан китерә? 31 декабрь. Иртә белән, кич белән? Кич белән. Бу вакытта мен анда йоклыйм. Кыш бабай син йоклаганда килә. Әйе. Һәм икенче көнне син йокыдан торгач кына бүләкләрне күрәсең. Әйе. Әйдә без синең белән бер әкият язабыз хәзер. Мин башлыйм, син дәвам итәсең. Килештекме? 2 Данияр әкият язачак. Кыш бабай, Китерсә бүләк. Evet. Кыш бабай, китерсә бүләк, мин бәхетле буламын. Уенчык алам. Шыршы без сине Яратабыз. ел буе. Син тагын да матурырак Бул. урамга йөгереп чыктык. Салют ясарга. Шашлыклар кыздырдылар. Әти-әни белән. Шаналар да без шудык. Абый апай белән. Абый апа жыгылды. Әмин юк. Кыш бабай килде. Бүләкләр килде. Күршеләр кирде. Җырлаштык, биештек. Ашадык. Өйне туздырып бетердек. Урамга чыктык.
Жырладык, шыршыны Сындырдык. Әкиятнең авторы Әбри Хабиев. һәм Әмир Шакиров. Үзегезне әйбәт тотыгыз, бәхетле булыгыз, зрительләребез. Сез үзегезне яңа елда бик әйбәт тотыгыз. Кыш бабай үзе килсә килер, но сез үзегезне тәртипле һәм иманлы тотыгыз. Бәхетле, сау сәламәт булыгыз. Кыш бабайга аерым нәрсә әйтәсең килә. Кыш бабай, миңа бүләкләрне ал һәм китеп миңа бер. Минем абыйга Кыш бабай яңа наушниклар килсен. Әни, әти бәхет булсын. Дуани, ду әти, алар бик бәхетле булсын. Күп подаркалар әйтегез Дед Морозка. Кыш бабайга. И сездә күңелегез зур булсын. Балаларыбызны яклыйк, балаларыбызны саклыйк һәм инде гомеребезнең соңгы көненә кадәр күңелебездә Кыш бабай яшәсен.